Мин ниндидер, мин дә әйтеп китәм, ниндидер символларга кормадым. Башта бар иде уйда теге бүгенге көнге спектакльләр шикелле декорациясе гына ниндидер символлар, ниндидер детальләр генә куеп эшләргә. Аннан уйладым, уйладым да, әсәр барыбер реаль тормыш, шуңа күрә сәхнәдә дә Матур декорация булсын дим, реальный булсын дидем. Реаль итеп уйнарга да артистларга чын хисләрен чыгарып, Станиславский системасы буенча шул образга кереп, йөрәге аша үткәреп, бары тик йөрәк аша үткән генә йөрәккә барып ирешә ди. Шуңа күрә чын хисләр, чын яшәү булсын диеп, Барсын да реаль материал, реаль материалны реаль итеп сәхнәгә чыгарырга инде исәп. Ничек барып чыгар аннары? Рәхмәт.